Достар, есенміз. Тағын бір выпуск сіздің білен мен Назлы Гүлсінғатова. Қонақта бүгін бізде ол Эльмира Калимуллина, Татарстанның атқазанған артисті, Голос проекті финалисті білеміз. Бүгін аралашамыз. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Эльмира, нешқаларың? Аллаға шүкір. Эшләп ятабыз. Менә синең белән очраштым. Интервью. Гомумән нәтиҗәле үтәме? Мен менә 2 ел бер кайда да ял итмәдем. Июнь айы минем 2 атна отпуск булды. Аннары без 10 көн Германиядә булдык, гастрольләрдә. Июль инде шундый тегендә монда, Мәскәүдә, Петербургта, Казанда эшлим. Дус-бузый görәсең, эшлисең. Ашарга яратасың? Миңа карасаң, кажется, что күренә инде. Кит инде. Мин ашарга бик яратам. Нәрсә яратасың? Көндәлек рационыңда? Мин бөтенсен ашыйм. Ват ашамыйм һәм бинт ашамыйм. Бинт? Тудым, барып җитте миңа да. Мин иртәнге ашны бик яратам, чөнки теге иртән торгач шундый ашыйсы килә минем. Шуңа күрә каш белән ботка, теге яичница, омлет, теге ниндидер бутербродлар, чәй белән, кофе белән эчәм. Кыскасы, шулай яхшылап тамакны уйлыйсың. Әйе, әлбәттә. Райдерың бармы синең? Ялла. Гастрольләрдә? Әйе. Нәрсә кергән райдерга? Нәрсә кергән райдер? Райдерда әлбәттә су, чәй, сөт, фруктылар. Анда теге кафега кирсәң инде нәрсә телисең, шуны ашыйсың. Менә гримеркада әлбәттә су булырга тиеш, чәй һәм фруктылар. Берәр кызыклырак шундый пункт юкмы? Мәсәлән, температура бер дәрәҗәдә булырга тиеш. Яисә мин хәтерләмим, Леди Гагадан ба Бритни Спирстан бүлмә кып-кызыл төстә булырга тиеш. Дженнифер Лопес да бугай. Ниндидер тоже төстә бер ниндидер төс аның бар. Менә шул төстә теге штораларда, занавескаларда булырга тиеш дип ишеткән идем. Минем иң мөһиме инде су һәм сценада әйбәт микрофон. Минем музыкантлар менә безгә әйбәт теге условиялар булгач, шунысы кирәк. Теге кайф әйбәт булырга тиеш. Организаторлар белән аралашып, дуслашып, икенче атмосфера була. Менә Эльмира, син шундый актив позициядагы кеше. Син сәхнәдә, син җырлыйсың, син кинода төшәсең, син театрда уйныйсың. Һәм шуңа да карамастан, син популяр булуңа карамастан, нинди дәрәҗәң, статусың бар. Син күп кенә кастингларда катнашасың һәм иң кызыгы шунда, син әйткән идең, миңа юк дип әйтәләр, дигән ишекне дә ябалар, дигән шуңа да карамастан, менә син танк сыман барасың да барасың. Нәрсәгә ул? Ой, белмим. Минем шундый темперамент, теге кастинглар турында, конкурслар турында да беренчедән ул минем музыкант буларак, җырчы буларак ул ниндидер икенче этап, чөнки конкурсларда катнашып син үзеңне икенче төрле ачасың. Теге стрессовый ситуацияларда булганда ничек мин үземне мораль теге тутам, ул миңа бик булыша. Һәм ул теге профессионал үсеш. Комфорт зонасына чыгарга яратасың. Адреналин яратасың. Бик тә. Нормальный кеше инде җырчы буламысың? Безнең аудитория, ул яшүсмерләр, күз алдына китер. Менә сиңа 15-16 яшь. Синең талантың бар, яшьлегең бар, шибәрлегең бар. Нәрсә эшләргә кирәк? Җырчы буласың килсә. Кайда барырга? Продюсерлар кирәкме? Беренчедән, син үзеңә җавап бирергә тиешсең. Нәрсәгә ул сиңа? Әлбәттә, 100%ка син эшләргә тиешсең. Ялкау дигән әйбер бар инде ул. Әмма дә ләкин синең менә бер максатың булса, син аңа ирешергә тиешсең икән. Үз-үзеңне жәлләмәскә. Бүтән булган ниндидер мастер-классларга, кешеләр белән аралашырга, конкурсларга йөрергә. Менә шундый вакытта
ниндидер сиңа кирәкле кешеләр дә булырга Очрап куялар. әйе һәм инде бу кризис вакытларда булырга мөмкин ул кирәк тә минем өчен чөнки шундый кризис вакытларда мин әйтәм бит син теге кеше буларак та үсәсең мораль һәм кайбер теге тормыш ниндидер үзенең коррективларын бирсә син ничек бу очракта үз-үзеңне тотасың син әлбәттә үзеңә икенче төрле карашыңда булырга тиеш ниндидер теге белмим инде ничек әйтергә Юк, конкрет адымнарга килсәк, нәрсә эшләргә кирәк? Әлбәттә эшләргә үзеңне бөтен яктан теге ачырга, камилләшергә, физик яктан да теге җырчы буларак инде вокалга йөрергә әлбәттә кирәк. Хәзер бик күп мастер-класслар актер буларак да инде бар, ул да кирәк бик. Һәм әлбәттә инде һәрбер җырчының минем өчен теге ничек дип әйтим инде бер наставник булырга тиеш. Кемгә син әйе укытучы кирәк әлбәттә. Мин дә бүгенге көндә 2 тапкыр атнага вокалга йөрим. Һәм миңа ул бик кирәк. Чөнки укытучы икенче төрле сиңа карый. Ул синең икенче сәләтләреңне дә ача. Ярдәм итә әлбәттә. Укытучы кирәк. Әлбәттә инде максат кирәк. Син кая барасың икән, сиңа нәрсә кирәк. Иң мөһиме бөтен ситуацияларда кеше булырга тиешсең син. Менә теге жирный белән сез бөлек. Әйе. Син 14 яшьлек Эльмирага нәрсә дип әйтәсең? Нинди киңәш бирәсең? Әйбәт сорау. Курыкмаска, бүтән булган конкурсларга йөрергә, үзеңә ниндидер тагын икенче теге квест дип әйтим инде. Менә бер кайда да булган иде минем бер менә теге тормыш сюжетым дип әйтим инде. Училищега керергә дип уйлаган идем. Мине алмадылар. Тавышың юк дип, бик күп сәләт именно музыка училищесына керергә юк диделәр. Мин әйгә кайттым инде, һәм әни миңа әйтте, кызым, җылама, барысы да яхшы булачак. Син шулай ук музыка белән шөгыльлән, анда инде Аллаһ Тәгалә сиңа юл күрсәтер. Шуңа күрә мин хәзер менә 14 яшькә кайтсам, бәлки Казан музыка училищесына керергә дип үземә шундый уйың бар иде. Шундый уй белән әйтер идем әйе. Чөнки бер инстанция ул бит инде кешедән дә тора. Һәрбер кеше үз фикерен әйтеп, син үз-үзеңә беренчедән ышанырга тиешсең. Менә шундый уйлар. Әйтер идем шуны. Син бик күп концерт площадкаларында чыгыш ясадың. Иң дулкынландыргычы кая булды? Өйдә җырларга иң шундый дулкынлану. Әтиләр кашындамы? Беләсеңме? Бөтен кеше җыела һәм сиңа менә әйтәләр, Эльмир, әйдә әле җырлап җибәр. Мин нишләптер каушыйм. Мин белмим нишләп. Менә теге пирамида концерт залында да, теге Кремлевский сарайында да чыгыш ясаганда мин әлбәттә дулкынланам. Әмма ләкин нишләптер икенче төрле теге энергия белән мин анда барам. Менә иң якын кешеләр янында нишләптер икенче төрле дулкынланам. Шуңа күрә имтихан тотасың сыман, әйе. Шундай бер бар. Күптән түгел генә син Кристина Агилера концертына бардың. Таң калгансың, диме? Синең эмоцияларың мин күреп торам анда ишеңә сыймый. Ул искиткеч концерт иде, чөнки мин аны бик яратам. Ул беләсеңме? Менә нәрсәсе белән алдыра ул беренче чиратта? Энергетикасы, тышкы кыяфәте, биюләре. Беләсеңме, теге
математикада бар шундай әйбер сумма факторы деген. Менә Кристина Агилера минем өчен ул bütün бу факторларны ул мега сәләтле. Ул шундый кеше, менә сәхнәдә торганда ничек ул кеше белән аралаша, ничек ул үзенең партнерлар белән үз-үзен тота. Мин менә сиңа хәзер сөйлим, минем һәм әлбәттә инде ул музыкант кебек нинди җирләрне генә ул анда казымый дигәндә инде. Менә бар яктан ул килгән һәм син аны тыңлыйсың һәм ниндидер икенче дөньяны күрәсең. Менә ул минем өчен ниндидер икенче вселенная, ниндидер икенче галәм. Илмира, син бит туганда ошондай популяр түгел идең һәм миңа туганда ошондай көннәр ашасың кешелегеңне һәм аңлыйсың. Монда җил уйный. Менә шундый очракларда гомумән акчасы торган очракларың булдымы? Әлбәттә булды. Мин консерваториягә автобус белән йөрмәдем. Үземнең ике аягым йөрттеләр. Мин эш вообще булмады минем. Җырчы буларак инде. Мин аниматор булып эшләдем. Булып эшләдем. Кызык. Үземә инде менә шундый эшне табып, үземә ашаттым инде. Балалар белән озак вакыт эшләдеңме? 3 ел. 3 ел. Әгәр дә син мастер-класс алып барсаң, ул нәрсә турында булыр? Мастер-класс. Иҗаттан тыш. Психология. Психология? Мин бик кызыксынам, миңа бик ошый. Күп кенә китаплар мин алам. Үзем тыңлыйм, кайбер психологларны YouTube'дан алып, психология миңа бик ошый. Конкрет кайсы тармагы? Мөнәсәбәтләр, ир белән хатын мөнәсәбәтләре, тияниләр, кеше холкы. Кеше холкы дип уйлыйм, тияниләр һәм теге хәзер бик популяр инде теге мастер-класс личностного роста. Бәлки интуиция турында. Интуиция турында? Интуиция көчле. Һәрбер кешенең интуициясе бар, мин аңа таянам, үземнең интуициясе. Сез гастрольләр белән бөтен дөнья буенча йөрисез дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Менә иң ошаган ил, я шәһәр кайда булды? Әлегә миңа бик Рим ошады. Мюнхен ошады. Торонто ошады миңа. Һәм Нью-Йорк. Әгәр дә син фрилансер булсаң, шундый мөмкинлек булса, син кайда яшәрсең? Бөтен дөньяда. Ягъни сәяхәт итәрдең. Бер ноктадан икенче ноктага. Шулай итеп йөрер идең. Күптән түгел генә ишеткәнсеңдер инде Голос Дети проекты белән низаг чыкты. Без инде Алсуның кызының җиңү белән килешмәделәр, тавышларына фальсификацияләгән дигән фикерләр дә бар. Син бу турыда нәрсә уйлыйсың? Мин бөтен телевизион проектлар балаларга дигәнен яратмыйм дип тә әйтергә белмим. Мин аларга үз баламны бу проектка бирмәс. Чөнки бу конкурслар һәрбер кешегә, әлбәттә бәләкәй балага мораль яктан бик авыр. Һәрбер кеше аңа әзер булырга тиеш. Беренчедән әтиәниләр, чөнки алар безнең иң көчле терәк. Шуңа күрә мин үземнең баламны, әлбәттә ул теге әзер булса, мин аның белән барам. Әзер булмаса, бер кая да бирмим. Теге республика конкурсларын, бөтен Россия конкурсларына барырга барсын, менә телевизион проектка һәрбер кеше әзер булырга тиеш. Ничек уйлыйсың, Голос проектында гомумән коррупция дигән әйбер бармы? Ничек мин аны әйтә алам, мин белмим. Син бит үзең катнаштың. Һәм син бит кухнясын беләсең әлеге проектны. Тукта, беренче Голос проекты ул икенче төрле дөнья. Һәрбер кеше анда катнашкан, бер нәрсә дә белмәгән. Шуңа күрә безнең проект, мин катнашкан проект, ул чип-чиста. Үземнең проектта катнашкан елда мин әйтәм, анда коррупция юк.
Хәзер ничек? Мин белмим. 6 ел үтте. Гомумиләштереп әйтсәк, уйлауымча, Рәсәй телевидениесында бармы андай бер? Шалтып алалармы беренче урыннарны? Мин күрмәдем шуңа белмим. Әмма дә ләкин бардыр. Чынлап әйткәндә бардыр инде. Күп конкурслар шундый. Һәрбер кеше үзенекен тарта. Эльмира, күптән түгел генә син килдең миңа радиога интервьюга. Шәхси тормыш турында сөйләшә башлагач, эштән генә әйттең. Күпмедер вакыттан матбугатка синең кияүдә икәнлеген ләкте. Бу информация калкып чыкты. Беләм син бу турыда сөйләргә яратмыйсың, гомумән шәхси тормыш турындагы сораулар өчен чыгармыймы? Юк, нормаль сораулар. Әмма минем позициям шундый, мин шәхси тормышым турында бик күп сөйләмим. Өстән генә. Әйе. Әтиәниләрем турында беләсем килә. Син рус милләтендәге егеткә кияүгә чыктың, каршы килмәделәр. Ничек кабул иттеләр? Аллага шөкер кабул иттеләр. Әтиәнием бик яраталар иремне. Һәм иң мөһиме мәхәббәт бу барысында уза. Һәм мин бик бәхетле кыз. Туйдан бер фото да чыкмады интернетка. Шуңа күрә. Бер фото бар. Бер фото бар. Алайда бер бар. Тәкрәбез тиздән Инстаграмга уктарабыз хәзер. Шулай да синең хыялыңдагы туй булды. Ой. Әйе. Кеше күп булдымы? Кеше күп булмады безнең иң Якын кешеләр генә булды. Менә шундый. Узкий круг дигәндәй. Кайда булды? Кайсы шәһәрдә? Казанда булды. Казанда булды. Әйе. Туйдан соң синең тормышың бик үзгәрдеме? Үзгәрмәде. Бөтенләй үзгәрмәде. Бөтенләй үзгәрмәде. Мин без теге дуслашу вакытта да мин бик бәхетле идем. Хәзер теге Көчең арттымы? Көчем артты. Ышанычың арткан. Ышаныч бар. Ышаныч ничек инде ул? Теге штамп паспортта куйгач ышаныч. Трегинг һәр вакыт янәшәмдә. Ул һәр минут, һәр секунд сайын минем трек. Штамп паспортта минемчә ул бик зур роль уйный. Ике иҗат кешесе. Авырмы? Син менә һәрбер кызның бит инде күз алдында була ниндидер принц турында хыяллар дип әйтик, син иҗат кешесе булып теләгәнме яисә юкмы? Мин аның турында уйламадым. Иң мөһиме миңа күңелгә минем мәхәббәтемне икенче төрле ачты. Мине ул икенче төрле ачты, беләсеңме? Мин аның белән бик горурланам. Ул миңа ниндидер иң зур илһам дөньяда. Ирең. Күптән түгел генә синең Инстаграмында мин балалар әкиятләре турында язма күрдем. Шуннан соң шулт итеп шундый уй туды. Әллә безнең Эльмира Кәлимуллина шундый бер озын гына булмаган юлга китәргә җыйнам икән. Аллаһ Тәгалә бирсә, әлбәттә барырмын. Нәкъ планда бар, Алла бирсә. Әлбәттә. Всё. Соңгы сатып алган иң кыйбатлы әйбер. Күлмәк. Кайсы фильмны бөтен кешегә дә карарга кирәк? Москва слезам не верит. Үзеңнән канәгать булыр өчен беренче чиратта нәрсә эшләргә кирәк? Үзеңне яратырга һәм кабул итәргә. Кара полоса озакка сузылса ни эшләргә? Эшләргә һәм кайфыңны күтәрергә. Уңышка ирешкән кеше уңыш елмаймаганнан нәрсәсе белән аерыла? Һәрбер кешегә ул елмая. Аны күрергә генә кирәк. Популяр җырчы кинәт кенә җырламый башласа? Нормаль әйбер. Хатын-кыз кияүгә нәрсә өчен чыга? Бәхетле булырга дип уйлыйм. Берәр әйбергә артыгын бирелергә ярыймы? Күңелең тартса, ярый. Кайсы үзеңнең капризыңны кабул итәсең? Начар гадәтеңне, кайсы начар гадәтеңне кабул итәсең? Ялпауымны. Эльмира, син бәхетлеме? Мин бик бәхетле, Аллага шөкер. Всё.
Все булды. Все булды? Да. Біздің шушы интервью вақытында да сен эфирдан тыш неше кіші шолтырады. Эльмира қойдыр, шоба қойдыр, югіре. Мұнда сүйенкілер тігінде интервью шоңа көре вақыт тауып келгеніңе рахмет. Сеңа рахмет, шақырған үшін. Мен сені зор оңышлардым. Һәм енді оңлашылғанша яңалықлар да күтеміз сені. Яқшы, шындай. Көңілді шатландыра тұрған яңалықлар. Рахмет.